Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина бүгенге программада. Леонид Якубовичны үз күзләре белән күрде һәм туган ягына сәлам юллады. Әлмәттә яшәүче хатын-кыз Могҗизалар кыры телевизион тапшыруында катнашты. Республиканың иң яшел ишек аллары Әлмәт районында башкарма комитеты бүләкләр белән Казаннан кайтты. Газ хезмәткәрләрен өйгә кертмәсәң 5000 сумсыз каласың. Һәм бу иң яхшы чиракта, иң начарында кеше гомере турында сүз бара. Леонид Якубовичны үз күзләре белән күрде һәм туган ягына сәлам юллады. Әлмәттә яшәүче хатын-кыз Могҗизалар кыры телевизион уенында катнашты. Күп балалы әни тапшыруга олы кызы белән бара. Анда алар татар телендә җыр башкаралар һәм бүләкләр тапшыралар. Балачак хыялының ничек тормышка ашуы турында Ләйсән Латыпова безгә дә сөйләде. Не могу поверить, что вы каждый день ходите вот в таком наряде. Ләйсән Латыпова балачактан ук Могҗизалар кыры телевизион тапшыруының фанаты. Ул бер чыгарылышны да калдырмыйча карап барган һәм барабанны үзе дә әйләндерергә хыялланган. Кызы Рамина да шул теләк белән яна башлый. Ләйсән күп балалы әни хәзер декрет ялында һәм тапшыруда катнашуга гаризаны балалар белән урамда йөргәндә тутырган. Анда сездә нинди күренекле ягыгыз бар дигән сорау бар иде. Мин уйладым да һәм барлык күренекле шәхесләр арасында мин иң гади шәхес дидем. Бәлки бу минем бөтен кеше арасыннан аерып торадыр да. Латыповлар гаиләсе Әлмәткә 7 ел элек күченгән. Ләйсән үзе чыгышы белән Лениногорск районының Сарабиккол авылыннан. Туган якларын матур итеп тәкъдим итер өчен алар кызы белән татар телендә җыр башкарганнар. Шушма буе әрәмәле ганда сайрый сандугач, әйләнәмдә шунда кайтам, өзелеп сагынгач. 9 яшьлек Рамина тапшыруны бишектән бирле карый диярлек, шуңа күрә телевизион уенда катнашу теләген шатланып хуплый. Анда ул әнисенең махсус тапшыру өчен язган шигырен сөйләде. И там мне один мальчик сказал: "Я только сейчас понял то, что нас будет смотреть вся страна". Миңа бер малай мин хәзер генә безне бөтен ил караячагын аңладым диде. Аннары мин дулкынландым, курыктым, ләкин анда кергәч Якубовичны пластмастан, картоннан түгел, ә чын икәнен күрдем. Тапшыруга җыенырга барысы да ярдәм итте дип сөйли хатын-кыз. Төшерү октябрьдә уза һәм 5 сәгатькә якын вакытны алган. Истәлеккә Леонид Якубовичтан бүләкләр, сәхнә костюмы кала. Ә төшерү вакытында бүләк ителгән чәчәкләрдән Ләйсән гербарий ясаган. Әмма иң мөһиме, алар үзләре белән хыяллар чынга аша дигән ышануларын алып кайтканнар. Газ хезмәтләре Пушкин урамында урнашкан 47-нче йорттагы фаҗигага китергән сәбәпләрнең берсен атадылар. Фатирларның берсендә сүрем газы белән агуланып 70 яшьлек хатын-кыз һәлак була. Тагын 3 кеше хастаханәгә эләгә. Газ хезмәтләрен өйгә кертмәсәң 5000 сумсыз каласың һәм бу иң яхшы чиракта, иң начарында кеше гомере турында сүз бара. Пушкин урамындагы 47-нче йортта нәкъ шундый очрак була. Исегезгә төшерәбез, ул вакытта әни кеше һәм аның 2 баласы уртача авырлыктагы агулану диагнозы белән хастаханәгә озатыла. 70 яшьлек әбиләрен коткарып кала алмаганнар. Газ хезмәтләре планны тикшерү вакытында бу гаиләнең фатирына эләгә алмаулары турында хәбәр иттеләр. Кагыйдәләр буенча газ җиһазларына техник хезмәт күрсәтү елга бер тапкыр үткәрелә. Абонентлар белгечләрнең колонкаларга һәм плитәләргә керү мөмкинлеген тәэмин итәргә тиешләр. Что касается недопуска, то здесь... Кертмәүгә килгәндә монда безнең эш башка дәүләт структуралары белән берлектә алып барыла. Аерым алганда торак инспекциясе белән кертмәү өчен без тиешле хәбәрнамә рәсмиләштерәбез. Хәбәрнамәне почта әрҗәсенә салалар. Әгәр беренчесен абонент игътибарсыз калдырса, 20 көннән соң икенчесе килә. Әгәр моннан соң да кире элемтә булмаса, газ хезмәте документларны җыеп торак инспекциясына тапшыра. Оформление данных документов. Бу документлар тутырылган очракта физик затка штраф салына. Аның минималь күләме 5000 сум, максималь күләме 10000 сум. Кертмәү өчен штраф каралган. Шулай ук алга таба газ белән тәэмин итүне өзәчәкләр. Моннан тыш техник хезмәт күрсәтүгә килешүләрне яңадан төзү буенча эш дәвам итә. Яңадан рәсмиләштерү законнардагы үзгәрешләр аркасында барлыкка килде. Килешүләрнең яңа формасы кертелде. Әгәр моны эшләмәсә, абонентка штрафлар янаячак.
Иске Әлмәт район мәдәният йортының концертлар залында көмеш яшьтәге волонтерлар җыелды. Иреклеләр көне алдыннан алар эшләренә йомгак ясаудан тыш үзләренең иҗади потенциалын да тормышка ашырырга булдылар. Алдынгы волонтерларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Көмеш яшьтәге волонтерлар өчен концерт беренче тапкыр үткәрелә. Мондый форматны иҗтимагый оешмаларда катнашучылар үз сәләтләрен күрсәтсен һәм күңелләре белән ял итсен өчен сайлаганнар. Әлмәт районында 100-гә якын ветеран оешмасы бар. Алар барысы да гаять зур эш башкара. Сугыш ветераннарына, мохтаҗларга ярдәм күрсәтәләр, махсус хәрби операциядәгеләр өчен гуманитар ярдәм әзерлиләр һәм башкалар. Районның Иске Әлмәт мәдәният йортында узган бәйрәмгә барлыгы 300-гә якын кеше килде. Әлмәттә без әле нык түгел дигән кисәтүләрне игътибарсыз калдыралар. Бу юлы шәһәр күленә машина чыккан. Видео күзәтү камералары кара автомобильнең төнлә ныгымаган бузда йөрүен төшергәннәр. Ә пассажирларның берсе хәтта машина түбәсендә йөргән. Без хукук саклау органнарына әлеге фактны ачыклау һәм киләчәктә мондый хәлләрне булдырмау буенча чаралар күрү үтенече белән мөрәҗәгать иттек, дип хәбәр итә Әлмәт муниципаль районы башлыгы матбугат хезмәте. Әлмәт шәһәр суды машина йөртүчегә исерек килеш транспорт чарасы белән идарә иткән өчен хөкем карары чыгарган. Татарстан Республикасы шәһәр суды матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, беренче тапкыр ир-ат автоинспекторларга быел июнь аенда эләккән. Ул вакытта аңа 30 000 сум штраф билгеләнгән һәм ел ярымга транспорт белән идарә итү хукугыннан мәхрүм иткәннәр. Әмма ул машина йөртү таныклыгын тапшырмаган, өстәвенә язмышын тагын бер кат сынап карарга булган. Октябрьдә ЮХИДИ хезмәткәрләре ир-атны тагын туктаталар. Аның сүзләренчә, сәфәр алдыннан ул сыра эчкән. Алкотектор алкоголь күләменең артуын күрсәткән. Җәза рәвешендә суд аңа 200 сәгать мәҗбүри эш билгеләгән һәм 2 ел ярымга машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм иткән. Хөкем карары законлы көченә кермәгән һәм дәгъва белдерелергә мөмкин. ЗАГС бүлеге 2024 елның күзендә туучылар санына йомгак ясады. Әлмәт районында 468 сабый туган. Бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 45 балага күбрәк. Аларның 242-се малайлар, 196-сы кызлар. 6 гаиләдә игезәкләр туа. Шулай ук сентябрьдән ноябрьгә кадәр 262 пар үз мөнәсәбәтләрен рәсмиләштергән дип хәбәр ителә. Республиканың иң яшел ишек аллары Әлмәт районында. Моннан тыш безнең район юл эшләрен сыйфатлы башкарды һәм социаль челтәрләрдә дә актив эшләде. Башкарма комитеты әлеге өлкәләрдә бүләкләр белән Казаннан кайтты. Анда Татарстан Республикасы шәһәрләрен үстерү институты фонды безнең ишек алды программасының 2024 елдагы эшенә йомгак ясады. Бу проектны гамәлгә ашыруның 5нче елы инде. Әлмәттә әлеге вакыт эчендә 300 йорт яны территориясын яңартты. Быел исемлеккә 36-сы өстәлде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.